Исәнмесез каләмдәшләр, шигърият темасын тәмамлап, бүген без сезнең белән шигъри жанрлар турында сөйләшербез. Поэтик жанрлар турында сөйләшербез. Менә чынлап та шигырьнең образы бар, шигырьнең төзелеше турында шактый сөйләштек. Шигырьнең бит аның ниндидер бер таләпләре бар, менә формасы, оештыру, композициясы һәм аның ниндидер бер төзү принциплары турында, ягъни аның таләпләре бар. Һәрбер шигырьнең үзенең ниндидер бер кысасы бар була. Ул кыса бик төрле булырга мөмкин. Поэтик кысасы, композицион кысасы, башкасы. Менә шушыларны билгеләүче поэтик бер төшенчә бар, ул жанр. Ягъни бу шигырьнең bütün хасиятләрен үзенә җыйган, менә аның формасын булдырган, кысасын булдырган шундый төшенчә. Шигъри жанр төрлечә булырга мөмкин. Әйтик, ул булырга мөмкин лирик жанр, сатирик булырга мөмкин. Булырга мөмкин лиро-эпик жанр булырга мөмкин. Ул булырга мөмкин көлкеле, юмористик, ул булырга мөмкин драматик, сәяси һәм башкалар. Менә шушы төрле юнәлештәге шигъри жанрларның иң төп элементы, ул иң төп компоненты ул лирика. Чөнки бүген менә сез башлап иҗат итүчеләр бигрәк тә нигездә лирика белән эшләтәсез. Лирика димәк, ул кешенең күңел кичерешләрен аша, менә тирәлектәге, дөньядагы күренешләрне, хәрәкәтләрне, кешенең уй-хыялларын, фәлсәфәсен кичерешләр аша шагыйрәне телдә игълан итүче жанр. Түгел, хәтта төр дип әйтергә була, әдәбият түре, лирика. Менә шушы лирик жанрлар түренең без бүген кайбер жанрларын карап китәрбез бүген. Шигырь. Без инде менә шушы шагыйрәне бер тизмә рәвештә иҗат ителгән әсәрне шигырь дип атарга яратабыз. Һәм дөрес тә эшлибез, чөнки шигырьнең ике мәгънәсе бар. Гомуми мәгънәсе бар, ягъни bütün тизмә әсәрләрне шигырь дип әйтеп була. Кыска күләмле шигырьләрне, әсәрләрне. Инде шигырьнең үзен генә дә атап чыгарып була. Бу инде менә шушы кешенең ниндидер фикерен, менә шушы дөньядагы күренешне, хәлне, вакыйганы кеше күңел, шагыйрь, лирик герой күңел кичерешләре аша тәкъдим итә икән, күңел кичерешләре аша сурәтли икән, менә бу шигырь була. Һәм кыска күләмле булса ул әсәр, әлбәттә, тәләбе шушы. Шигырь ул кыска күләмле поэтик әсәр, лирик әсәр. Анда булырга мөмкин вакыйга да, анда булырга мөмкин хис кичереш тә, анда булырга мөмкин драма, трагедия да булырга мөмкин, югалту да, табыш та, бәхет тә, мәхәббәт тә барсы булырга мөмкин. Бу инде шушындый лирик парча. Икенче төрле әйткәндә, менә ул шигырь. Менә кайбер юнәлешләре түгел билгеле, кайбер жанр хасиятләре түгел билгеле әсәрләр була, аларны без инде жанрларга аерабыз. Мәсәлән, әйтик менә мәдхия, ода, мәдхия жанры. Бу инде мактау шигыре. Бу мактау шигыре, ул әлбәттә аның кайберләре багышлау стилендә булырга мөмкин, мактап, кемдер мактап язу булыр, саналы стилдә булырга мөмкин. Менә ул илне, бер вакыйганы, бәйрәмне мактау, яки ядкәр рәвешендә булырга мөмкин, искә алу. Ягъни барыбер дә мактау, ул мәдхия уку, ода җырлау булып чыга инде. Яки элегия дигән жанр бар бездә. Шигъриятта элегия. Татарчаны сагыш шигыре дип әйтергә була. Яки инде бер төшенкелеккә бирелү кичерешләрен бирүче шигырь дип әйтергә була. Ләкин элегия менә шулай кирип киткән инде безнең чит илдәгечә, русларда да, чит илдә дә шулай. Элегия бик матур гына шушы жанр бара. Монда инде әлбәттә
сагышлы шигырь генә дип әйтеп булмый, интим тематика монда бар. Төшенкелек, чарасызлык мотивлары, кемне дә булса югалту. Монда инде уңышсыз мәхәббәт, бәхетсез мәхәббәт темалары бар. Ягъни гомумән тормыштагы авырлыкка очрау, бәхетсезлек. Менә булар барысы да элегия, сагыш, югалту, төшенкелек, чарасызлык шигъриятенә барып чыга. Әйтик, менә багышлау шигъри. Багышлау кемгә дә булса, нәрсәгә дә булса багышлау язылган шигырьләр. Гадәттә якыннарга, сөйгәннәргә, күп очракта инде ул инде хәтта багышлана хәзер туган авылына, туган иленә, укытучыларга да. Ягъни кем турында яратып язу, багышлап язу аның турында, кем турындадыр. Менә ул инде багышлауга алып чыга. Әлбәттә, багышлау шигъри шактый катнаш шигырь ул. Анда бит мәхәббәт шигъри, мәхәббәт тематикасы да барга мөмкин. Анда буларга мөмкин шул элегия моменты, сагыш та буларга мөмкин. Шуңа да карамастан багышлау шигырен без аерым жанр итеп билгеләп чыгарабыз. Чөнки ул багышлый. Җыр жанры, менә ул лириканың бер иң төп төрләренең берсе. Көйгә салу өчен махсус язылган шигърият инде бу. Аның махсус үзенең кануннары бар, законнары бар. Ул башка шигырьләрдә кебек композициягә да ия түгел. Аның күләме дә бик кыска. Аның кушымталары да бар. Һәм үзенә күрә генә бер-ике генә төп образы, сурәте бар, символы бар. Һәм шундый үзенчәлекле бер сүз тезмәсе бар. Менә шушыларга ияреп, җырга үрелә. Аның мәгънәсе ачыла шушы символга үрелә. Менә шуңа күрә аның өчен бик нык оста булырга кирәк, чөнки җырчы, шагыйрь ул безнең татарда бик зур югары бәяләнә. Әйтүемчә, лирик, патриотик җырлар бар, сатирик, балалар өчен. Социаль функциясе ягыннан шулай ук йола поэзиясе бар, шигърияте бар һәм башкалар. Марш җыр ярында тора, марш шулай ук. Ул инде гражданлык поэзиясенең бер варианты, бер жанры. Марш бу төгәл, шундый ритмда баручы, төгәл гражданлык позициясе турында сөйләүче. Һәм шул вакытта бик нык теге стройда йөрүчеләр өчен махсус уйланылган кебек маршта баручылар өчен шундый бер жанр. Гимн. Бу инде тантаналы, патриотик җыр, әлбәттә. Ул инде хәтта дәүләт символы буларак та карала еш кына. Көнчыгыштан кергән жанрлар бар татарда. Рубагый жанры. Катрен, ул 4 юллык, фәлсәфи, илаһи, мәхәббәт, башка темалар да була ул. Шул вакытта газәл менә көнчыгыштан кергән. Нигездә мәхәббәт лирикасы монда. Касидә мактау шигъри. Өйрәнегез. Нинди касидә? Әйтик. Сонет менә, сонет. 14 юллык шигырь, үзенең композициясе белән шулай бик кызык шигырь. Мәрсия шигырь менә. Кешенең үлеменә, мәрхүмнең үлеменә карата кайбер ташларына еш кына уеп языла. Мәрсия шигыре татарда бар. Эпиграмма бар. Ул инде нидер бер сатирик мөнәсәбәт 4 юллык кына. Ләкин анда дусларча шарж, идиллия шигыре бар. Идиллия жанры буларак та карала. Чөнки монда бөтенесе дә матур, идиллия тигез, камил гармониядә. Бу темага язылган шигырьләр идиллия дип аталалар. Әлбәттә, бар анда вак шигырь, илаһи поэзия, палиндром, акростих. Аннары бар инде лириканың ярында гына тора бер лироэпик жанрлар. Лироэпик жанрларга керә әлбәттә поэма һәм баллада. Менә буларның барысын да безгә белергә кирәк һәм китапларны укыганда игътибар итәргә кирәк жанрларга. Ничек аерыла алалар, нинди үзенчәлекләре бар аларның. Киләчәктә менә шуларга игътибар итәргә чакырам һәм үзегез дә шушы жанрларда актив эшләүегезне сорыйм. Хәзергә сау булыгыз, уңышлар сезгә.